меня машина сейчас на ТО, я пока поэтому не забрал. Сейчас после ТО я съезжу. Мы же договорились, все, это до конца недели все сделаю. Да, Оля, вроде все нормально. Единственное, там бухгалтер Татулина была. Хотя может подумать, что Татулин Олег Александрович. Уважаемые гости, просим всех встать. Звучат гимны Российской Федерации и Республики Татарстан. Куда-нибудь это. Qonaqlar, sizning qarshingizda Qora Buloq operasidan To'g'ri Botir ariyasi. Batkan kuzlar
Республика премии лауреаты Эльмир Казаков. Вообще. Офигенно. Добрый день, уважаемые гости. Мы рады вас приветствовать в Национальном музее Республики Татарстан. Hayırlı gün, hürmetli konaklar. Sizni Татарстан Республикасы Milli Muzeyinde görüşümüzge şeksiz şadız. Сегодняшний день, 15 февраля, мы отмечаем 117-ю годовщину со дня рождения поэта-героя Мусы Джалиля, чей отважный подвиг был преданностью Родине и стал примером неизгибаемого мужества. Бүгінгі күн музей үшін шыннан да айрықша истәлекле. 117 ел элек дөньяга каһарман шагыйрь Муса Җәлил килгән. Аның тормыш юлы ватанга тугрылык билгесе булып, туган халкына чын мәхәббәт, какшамас батырлык күрнегенә әверелде. Республика Татарстан гордится именами великих сынов многонационального народа. Имя Мусы Джалиля известно по всему миру. Его творчество – это неотъемлемая часть богатой многонациональной культуры России, ее уникального литературного наследия. И сейчас слово для приветствия предоставляется первому заместителю министра культуры Республики Татарстан Юлии Ильдаровне Абдуловой. Добрый день, дорогие друзья, дорогие школьники. Я рада вас всех приветствовать от имени министра культуры Республики Татарстан Ираты Хафизовны Аюповой и от себя лично. Сегодня очень волнительный и трогательный день, потому что сегодня мы отмечаем день рождения великого поэта. И одновременно с этим происходит вынос Моабитской тетради, которая была написана за стенками Моабита. И я очень благодарна Национальному музею и всем неравнодушным, которые сохранили эту добрую традицию. И присутствующие здесь школьники, я уверена, что они расскажут об увиденном сегодня своим родителям, и в последующем, будучи уже сами родителями, приведут своих школьников, своих детей сюда. Потому что обращение к подлиннику, обращение к живой истории, написанной много лет назад, оно всегда трогательно. И как бы ни пытались сегодняшние вражеские силы исказить историю, им это никогда не удастся, когда в наших хранилищах сохраняются подлинники. И я призываю всех как можно чаще приходить в наши музеи и библиотеки и сталкиваться только с подлинными, с достоверными источниками. И не верить в той фейковой информации, которую пытаются навязать нам извне. Я вас всех благодарю за то, что вы сегодня пришли, и хочется только пожелать того, чтобы с каждым годом у этой доброй традиции как можно больше становилось почитателей и ценителей этого творчества. И если мы обратимся к тем стихотворениям, которые написаны в Моабитской тетради, они пронизаны любовью к своему народу, любовью к своей семье. И вот это чувство помогало тогда и сейчас нам оставаться людьми. Спасибо огромное и спасибо большое Национальному музею за то, что сохраняете и продолжаете эту традицию. Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Эльмир Җәлиловка бирелә. Муса Җәлил исеме, Муса Җәлил шәхесе, аның образы татар сәнгатендә, татар мирасында бер образларның иң көчле образларның берсе. Һәм ул үз шигъриятендә генә түгел, ул башка шәхесләрнең иҗатларында да бик каты чагыла. Ул күпме композиторларны, күпме башка шәхесләрне илһамландырган, дәвам итәргә менә бу бөек татар сәнгатен. Һәм мин бик шатмын менә бездә татарларда шундый образ булуына, Муса Җәлил булуына, гомумән һәм менә Моабит дәфтәре турында әйтеп киткәч, менә аны укыган вакытта мин үзем шәхсән, мәсәлән, күз алдыма китерә нинди куркыныч вакытта яшәгән ул, нинди авырлыклар кичергән, үлем алдында булган кеше,
һәм аны барысында шулай кичергән һәм менә шундый шигырьләр язып калдырган һәм миңа үземә ул шәхсән бик каты көч бирә. Шуңа күрә мин рәхмәт әйтәсем килә Муса Җәлилгә, гомумән, һәм безгә барыбызга да без аның исемен истә тотарга тиеш, аның иҗатын белергә тиеш һәм безнең киләчәк буыннар да аның исемен шулай югары күтәрсәләр бик дөрес булыр дип уйлыйм һәм менә бу бүгенге чара, узган чара әлбәттә шуңа бик каты ярдәм итә. Котлыйм безне барыбызны да безнең Муса Җәлилебез безнең белән булганыбызга. Рәхмәт сезгә. Selamlar, Uşun Suuz, Kırgızistan Respublikası Devlet Sovet Deputatı, Kırgızistan Yurtseverçiler Birliği Reisi, Abdullah Premisi, Laureatı, Arkail Zilda topşırılan. Musa Jalil Reisi. Сәлемсіз, Аядыкин, я не буду долго говорить о Мусе Җәлиле. Это, конечно, выдающийся татарский поэт, поэт-герой, можно назвать даже великим, потому что человек с трагической судьбой. И в таких условиях писать стихи это удивительно, это тоже литераторы. У него трагическая смерть. Вообще-то стихотворца делает поэту судьба. Делает поэту судьба. А вот мы иногда забываем, может же и его соратники, конечно, после приговора имперского суда сидели около 8 месяцев в камере смертников. Это же, если подумать, это же можно понять состояние человека, который приговариваем к смерти и ждет, когда его расстреляют или там увозят в гильотину. Муса Җәлил, әлбәттә, безнең горурлыгыбыз сүздә юк, һәм безнең илдә бигрәк тә аның шигырьләре минем уйлыймча һәрвакыт актуаль булыр дип уйлыйм. Чөнки безнең һәрвакыт дошманнар күп, тирә-юньләрдә дошманлар чыгып алган, һәм Муса Җәлилнең шигырьләре укыгач, күңелдә өмет уяна. Үзенең үлеме белән үзеннән соң килгән буыннарга өмет уятып калдырган шагыйрь инде ул бөек шагыйрь. Быел Муса Җәлил белмейсен, минемчә, бик лаеклы яшьләр лаеклы яшьләр ул премиягә иреште. Иң беренче атап үтәсем килә Шаян ТВ-ның программасын. Бу бигрәк тә сөендерә, чөнки шу кыска гына вакыт эчендә Шаян ТВ безнең халкыбыз арасында бик популярлык алды һәм балаларны, яшүсмерләрне үзебезнең шушы милли мөхиткә, телебезгә, әдәбиятыбызга, сәнгатебезгә җәлеп итү ягыннан бик әһәмиятле эш башкара. Һәм әлбәттә бүтән өлкәләрдән җыр сәнгатендә безнең танылган җырчыбыз Илүсә Лужина, театр сәнгатеннән 2 яшь артистыбыз Фәннур Мөхәммәтҗанов һәм аның кыз яшь кыз Сәнгатьтән Ләйсән исемле булса кирәк. Һәм әлбәттә әдәбият өлкәсенең шагыйрь безнең яшь булуына карамастан танылган шагыйрьбез Рифат Салах. Мин котлыйм аларның барысында. Һәм әгәр дә рөхсәт итсәгез, безнең яңа лауреатыбыз сезгә бер шигырь сөйләп төшерсә, минемчә ул бурычына нур булыр иде. Күбәләк. Dünyanın asılı kimgə kün, kimgə bu gümür bir saat. Sen jirni anlaysın şekilli Күбәләk. Günahlar tövbəgə gidirə, yalgışlar köp bulur, ökünmə. Sağına asındırıl tamamını, gümürün teң bulsa bir küngə. Uşimaq qunda sen pışılda, mezgilinin bir küngə teңлеген. Әминем мезгілім көп мүдір, білмейм шул Күбәләк, білмеймін. Бұл ғымыр кімгәдір ғам бирә, кімгәдір ой бирә, кімгә дәрт, мәңгілік қаршында, әр кімдә Күбәләк.
Берлиннің Моабит түрмәсендә Муса шигырьләр яза. Шул шигырь күргәзмалары җыентыгы Моабит дәфтәре дип йөртелә. Төрле юллар белән, авыр юллар белән бу күргәзмалар Җәлилнең ватанына барып җитә. Беренчесен Аббас Шәрипов чыгара һәм Казанга Нигъмәт Трибулов алып килә, икенчесен төрмәдән Бельгия антифашисты Андре Тимерманс алып кайта. Беренче язма китапта 60 шигырь, икенчесендә 50, 19 шигырь кабатлана. Фашист тоткынлыгында шагыйрь фикерләре буенча иң тирән һәм иң сәнгатьчә язылган әсәрләрен иҗат итә. Җырларын, ышанма, батырлык турында кебек шигырьләрне барыбыз да беләдер. Алар татар шигъриятының чыннан да чын шах әсәрләре дип аталарга лаек. В заточении поэт создает самые глубокие по мысли, по наиболее художественному совершенные произведения. Мои песни, «Не верь», «Палачу», о героизме и целый ряд других стихотворений. Их можно назвать подлинными шедеврами поэзии. Вынужденный экономить на каждом клочке бумаги, поэт записывал в моабитские тетради только то, что до конца выношено, выстрадано. Это бессмертные произведения, чудом, дошедшие до нас, являются главным источником связи между прошлым и настоящим, между войной и миром, между живыми и мертвыми. Он не был уверен в том, что его родина узнает правду о мотивах его поступков, не знал, вырвутся ли на волю его стихи. Он писал для себя, для друзей, для родных, просто для соседей. Стихи Джалиля звучат сегодня на десятках языках народов нашей страны и переведены на сотни языков мира. Республикада инде беренче рәттән Җәлил укулары халыкара әдәби шигырь укучылар конкурсы үткәрелә. Әлеге конкурсны Татарстан Республикасы Хөкүмәте, Бөтендөнья Татар конгрессы, Республиканың Мәдәният министрлыгы, Мәгариф һәм фән министрлыгы һәм әлбәттә Язучылар берлектә оештыра. Хәзер сүз әлеге конкурсның финалисты һәм җиңүчесе Казан театр училищесының беренче курс студенты Газиз Хуҗатовка бирелә. Şenişkili timer şabak bilen uratılgan bizning yurtimiz. Günü buyu şunda azınabız. Eytirsinle tiriz qırtыбыз. Quyosh шыға qıymar yağında, Көрші qırlar nurga qıyına. Тик nigedir onun nuru bizge, Timi o'tgan түсілі tuyula. Irak tugul urman, qır, Kimningdir iştile şalgı qayrauı. Kişe şundan bir kış ışıp gelip, Şul kıymağa kunum sayradı. Şakırsam kışık. Sen bu yıkka özün tilep girmezsin. Kire görme. Bizning qon yaş yutup intikkenni özün көргенсің. Sayra bizge. Şuşu nelet düşken kıyma aşağına bulsa da, Şunsı da bizge zor yuvanış. Jırlarımdan көңіл толса да. Sen uşarsın. Belki mine milge, sinirikli, jitiz qanatlı. Dik ey kışçık, senin benim yanға bu kilüğüm sınlı qabat mı? Sınlı qabat bolsa, tınla kışçık. Sun dilegen mağrur janımdan. Uç sinilge nefret hem mehabet jırı bulup, Tutkun şağirinin. Ук шикелле үткен қанатымнан, Там шикелле яқты жырымнан, Таныр сені халқым. Бұ деп, аның сыңғы жыры күрәш қырымнан. Шәнішкілі шыбық бәйләсе де, Дип шағирның аяқ қоллары, Bir күште юк жерде бұғауларылық аның қойнар йөрәк мұңнары. Үш сен күші, Күчлі жырым бұлып, Шушы сина сыңғы тілеген, Тәнім қалсын мында. Нәрсе ол тән, Барсын елге менім үйрегім. В 2023 году, в год национальных культур и традиций,
Мы рады продолжить добрую традицию выноса моабитских тетрадей в день рождения поэта-героя Мусы Джалиля. И только сегодня у вас есть уникальная возможность увидеть эти тетради, ценнейший экспонат наших фондов. А сейчас я для приветствия приглашаю генерального директора Национального музея Республики Татарстан Алису Львовну Вяткину. Добрый день, дорогие друзья. Я очень рада вас приветствовать сегодня здесь, в Национальном музее. Хайрлы күн, қадірлі достар. Мен сіздің бүгінімді көргәбек шатмын. Бүгін мөһим күн біздің үшін. Сегодня для нас очень важный день. День подлинника. 57 лет назад Амина Ханум, вдова Мусы Джалиля, передала нам в музей моабитские тетради. И наша миссия, я считаю, мы сейчас являемся смиренными хранителями истории подвига, мужества великого сына татарского народа. И я хочу обратиться к молодежи, здесь их очень много. Ребята, читайте стихи Джалиля, читайте, потому что они там очень простыми словами сказано об очень нужных и важных вещах, о мужестве, о подвиге, о любви и верности, о любви к своей родине, о любви к своей отчизне, о непримиримости к врагу. Именно из этого складывается патриотизм. Мы немножко в этом году решили изменить сценарий выноса моабитских тетрадей. Обычно у нас это делали хранители нашего музея. Но с этого года мы хотим, чтобы моабитские тетради выносили значимые люди нашего города, нашей республики, нашей страны. И в год педагога и наставника в этом году эту тетрадь вынесет очень значимый человек для культуры города и вдвойне значимый человек для нашего музея. Валеева Люция Галеевна. Она человек с удивительной судьбой, с удивительной. Ей было 10 лет, когда началась война, и она не понаслышке знает о всех тяготах тех времен. Но она много лет назад возглавляла наш музей. И именно при ней появилась эта традиция выносить подлинник моабитских тетрадей. Она очень волнуется, я вместе с ней очень волнуюсь. Но я думаю, что у нас все получится, как говорится, без булдырабас. Спасибо большое. Спасибо за внимание. Итак, мы начинаем торжественную церемонию выноса моабитских тетрадей. Просим всех встать. Вынос тетрадей в сопровождении курсантов почетного караула Казанского танкового военного училища и оркестра Васильевской кадетской школы-интерната имени Героя Советского Союза Николая Волоснова. Мы начинаем. Они защищают.
Объявляется минута молчания. Rahmat. Люция Галиевна, сөз сізге. Замечательный музейный праздник, День подлинника. Этот праздник был рожден в самом конце 70-х годов, еще тем поколением музейных работников, и прошел этот праздник за все эти годы замечательный путь, начиная от Москвы, кончая родиной великого сына татарского народа Мусы Джалиля. Нам, ветеранам музея, особенно приятно сознавать и тем более участвовать, что сегодняшнее поколение музейщиков сохранило эту традицию и развивает. Успехов вам, замечательные музейщики и гости, приятной встречи с подлинными моабитскими тетрадями. Hörmətli qonaqlar, hazır sizə Musa Moabit ədəbi muzikal kompozisiyasının özü təqdim edilə. Sizin qarşınızda Abdullah Garib ismindəki Qazan Tatar Dövlət Yaş Tamaşaçı Teatrı artistləri Musa Hamaliyev һәм Альбина Ногманова təqdim ediriz. Шагыйрьнең хатыны Әминә Җәлил истәлекләре. Воспоминания жены поэта Амины Джалиль. Муса белән үткән уртак тормышыбызның бер өлешен генә булса да искә төшерергә тырышам. Аның иртәсе гел зарядкадан башлана. Кулындагы авыр гантельләр дә уенчыктай тоела. Үзенең чыдам һәм көчле булуын сизеп, ул бик шатлана. Кышын, шимбә көннәрендә чаңгы костюмын киеп, шәһәр читенә китә дә дәшми торган кышкы табигать белән аралашып йөри. Муса бик еш бер майкадан гына чыгып, чаңгыда шуа иде. Җәйге көннәрдә Казан янындагы дачада иртәнге сәгать 6-да торып, су койнырга йөгерә. Тизрәк эшкә ашыга, тик торырга яратмый. Ул гомере буе эшләде. Һәр вакыт язды, укыды, тәрҗемә итте. 1939 елда Казанда Мәскәү студиясе нигезендә опера театры ачылды. Бу татар халкына зур бүләк булды. Студия белән бергә безнең гаиләбез дә Казанга күченеп килде. Күпмедер вакыттан соң Мусаны Татар язучылар берлеге председателе булып сайладылар. Муса үз вазифасын бик яратып башкарды. Казанда ул газета, журналлар өчен рецензиялар, нәшрият хатларын язды. Аның энергиясы, яңалыкка омтылуы, эшкә сусавы мәңге бетмәс кебек иде.
Musa bir kaşan da turmuşqa zarlanmadı. Anan için nindidir ayrım şartlar tüdürülürge tiyiş dip sanamadı. Gül, küleş yüzlü, şayan, dalınsız, kirek şakta sabırdı, tınıştı. Dıslarını yaratan, kişi turlarını yaratan, İpteşlerinin üzerine ışap jitişleyen gamelleri, yeyse onuşsuz eserleri bulsa, uz fikrin eğitmek olmaydı. Lakin bar behizler de dızlar şağına, şuna alar ihtiram bilen ödeler idi. Soğuşta hatlı, 7 yılımızını rahat, tatlı yaşadık. Şultan kızımız ikimizge de bir köp şadlık getirdi. Musa eşiksiz yarattı, hem anın bilen oynavında nindidir, köngüllü, mavaktırgış kultka verildireydi. Bäxeti bizning şigi bulmaz disli tuyulaydı mena. Frontqa kitkeş, Musa'nı biz nişik yaşarbiz deyip bir şuruğun hatırlayım. Dünyada şunday dip yaşarga kerak. Ölgenden sonra ölmesler bilsin. Yaşamның bütün maqsadi şunda. Biz ölümden qo'rqmaymiz deb aytamiz ekan. Bu yaşarga tilaymiz. Bizga hammasi baribir degan so'z tugul edi. Hech alay tugul. Biz turmushni bek yaratamiz. Yaşarga tilaymiz ham shunga ko'ra da o'limga jiranib qaraymiz. Agar da sening o'liming kerak ekan, vatan uchun sug'ishda, ham vatan uchun o'zing tilagan qabul etgan bu donli o'lim 30-40 yillik tinch xizmatda o'tgan umrini qoplay olar ekan, men erta halok bo'ldim deb qayg'urishga hech bir sabab yo'q. Musa Jalil. Rahmat. Şırlarım sıçradım yüreğimde.
торжественная часть мероприятия на этом заканчивается. И мы всех приглашаем подойти к витрине, к моабитским тетрадям и увидеть их. Добро пожаловать в Национальный музей Республики Татарстан. Спасибо.